Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Şamil Efendi, менә siz гомер буе җыр һәм бию ансамблендә эшләдегез. Ялгышмасам 50 ел дип әйтәсез. Бер әңгәмәгездә әйткән идегез дә, ул минем туган йортым кебек дип. Икенче туган йортым. Ничегрәк? Беренче йортым булса Арча районы, Курса Пишмак авылы. Да, монысы инде җыр һәм бию ансамбле. Малай булып кирдем, бабай булып утырам. Аллаһка шөкер. Менә карагыз, ул заманда мин хәтерләмим, беләм, менә күп кенә артистлар, солистлар филармониягә күчтеләр. Ә сез барбер тугрыклы булып калдыгыз җыр һәм бию ансамблендә. Мин шуннан бер кая да китмәдем. Беләсезме, менә булай әйтәсе булса, мине әгъвәләделәр Уфага да, Башкирияга. Александр Сергеевич Кручеров алып калды мине. Предателем будешь своего народа дип әйткән, әгәр дә кире кайтасың булса, границадан керттермәм мин сине диде. Мине бик яратадыр ул. Аннары Төркиядә әгъвәләделәр. Мин төркчә җырларны хайран сукалым. Шушы сәхнәдә Истанбулда Мерей залында чыгыш ясаган вакытта түрк җырларын башкардым да, аларның Туна җыры да Осман Паша турында инде. Шушыннан соң исемдә чыгарганнар Осман Паша дип миңа бик еш барадыр инде Төркиягә. Аннары шул Чырпынарда Кара диңгез дигән җырларын, Бунлар бер Байдур дигән җырларын башка Төркиядә калыгыз әле. Иң бай кешеләрнең берсе булырсыз диде. Ишендап та Казакстаннан бер ханым калган. Аннары шул соңгы баруда мин аны күрдем, безнең гостиницада чыгыш ясады ул. Ширип Пайда дигәннәр. Мен Үкенмисезме? Юк. Мен Гадел Кутой сүзләре белән әйткән вакытта матур булса да торган җир сагындыра туган ил дигән сүз бар. Саргайган булыр идем. Мен натуралmente менә гомер буенча байлык кызыксындырмады, Аллаһка шөкер. Әле менә бу кандидатураны Тукайнына куйгач та мен аның акчасына кызыгып шиткәнем юк, но мені бер генә нәрсә талкайт итте, шушы нәрсәгә бер кешенең күкрәгендә шушы Тукай лауреаты дигән медальне күргәч, бер нинди заслугсы булмаган кешеләр. Мен бит Арча районы, Тукай малае. Безне бит моннан кичкенәдән Тукай шигырьләрен өйрәтеп, бәлки менә мин белгән Тукай шигырьләрен аны язучылар да белми торгандыр әле. Күбесе. Шуннан кат-кат карадым. Инде хәзер яшерен ни түгел инде, бер 14 ел элек аладыр мин аны Тукай бүләген. Менә белүем буенча заманында сездә Минтимер Шәрипович документлар тупларга кушкан булган бу. Мана кычкырып әйт. Мана зинһар әйтмәс, кычкырып әйтергә дип мәсәлән. Я мен отказ берип чыгып киттем. Менә ни өчен? Җаваплылыкны сиздегез. Мин аны заслужив иттем микән дип. Өйгә кайткач кына анализ ясадым, бөтенесен карадым, кат-кат нинди әсәрләр башкарганым, бөтенесен. Мин башкарган әсәрләрне әллә минем башкаруны бик яратмадылар инде башка җырчылар. Әллә шикләнеп тә калдылармы шунда, берсе дә башкармады. Бик көчле җырлар бар инде, Сарапаның җырлары менә бу. Бик сагынган чаклар була сине Тукай дигән. Аннары бу кадер кишләр әлбидак дип аталар инде алар. Хәтта туган җиремендә үзелгән өмитләр, күзге җилләр кайтып кат карадым. Мин әйтәм, мин юкка гына килешмәгәнмен дигән уйга төшкән идем. Әле бейланнар менә шул ансамбльдән утырдылар да хуҗалар. Нәтиҗәгә Әгъвәләделәр дә. Ярар, мин әйтәм, карыйм әле бер.
Şamil Efendi, менә тагы җырчыларыбыз арасыннан Тукайга лаеклы, Тукай премиясенә лаеклы кемнәрне атар идегез? Бар җырчылар. Менә Рафаил Ясупка бирмәделәр. Мин кулында кыскан идем. Мәдәм ушлар сиңа, иншалла алырсың дип, скилар булган анда. Отырып сөйләштем, аның белән белештем, нишләп аңа бирмәдегез дип. Скилары булган. Дөнья бит ул, беләсез менә, давыл. Аның хәтәр җиле дә була, йомшак җиле дә була. Менә шул хәтәр җилгә ләгеп калгандыр дип уйладым мин. Шамил Efendi, менә сезнең коллегаларыгыз туры сүзле кеше дип әйтәләр. Менә нәрсәләрдә чагылыш таба ул, һәм мин беләм, туры сүзле кешегә бу дөньяда яшәүе дә бераз читенрәк, кыенлыклар туры килдеме сезгә шул сыйфатыгыз аркасында? Ничек кенә. Аннары бит без бит сугыш алды балалары, әтисез кылынган, нык авыр тормыш кичергән балалар инде без. Сынаулар узган. Әти, мин туганчы 3 ай элек әти үлгән, әни калган 6 бала белән. Йортсыз, җирсез безне мулла гаиләсе буларак шикшендергәннәр инде. Әни әйтәдер, бер шәй кашыгы да калдырмадылар дип, бөтенесен алып киттеләр дип. Кеше мунчасында торып. Аннары менә шушы, бәлки мине этләнергә мәҗбүр иткәндер менә шушы тормыш дим мин. Шуның белән бергә күпме дуга өйрәнергә туры килде. Алар да, әлхәмдүлиллаһ, бүгенге көндә миңа файда итте. Үземнең ичке дөньямны чист тарту өчен. Менә дөресен генә әйткән вакытта. Әни өйрәтәдер, кеше берсенә кызыкма, кешене рәнҗетмә. Туры кеше бул дип. Шуңа күрә әйтәсе сүземне маңгайга сугып әйттем мин. Хуҗаларның әллә нинди зур булуларына да карамастан. Булдык. Ой, ничек кенә. Кара сакалың артыңнан сөйрәлеп йөрер дигән бер нәрсә сүз бар бит. Нәкъ шуның шикелле ул мине урысча әйтсәң сопровождать итте инде. Әмма дә ләкин дөнья бит ул алай гына түгел. Без белмәгәннәр дә бар. Менә югарыдагы әһелләрдә яраткан булган икән. Без әйтәбез менә, ни дип, сәнгатькә дә төкерәләр алар, фәләндәр, поклонникларым да бар иде. Аллаһка шөкер, үзләре килеп, менә мин шатлар катадыр. Ничек мине яратасыз дип, шушындый кешене дип. Менә мин беләм, сезнең кызыгыз Шулпан, әйме? Медведев каршында җырлаган иде бит ул, әйме? Аны да бик югары. Бер Камский Осияна барган иде шунда. Бакларда. Тавышы бар аның, Аллаһка шөкер. Ну, хәзер бит беләсезме? Тавыш булудан гына түгел, хәзер система икенче. Менә элек бит безгә хит радиога бар, хит телевидениегә бар, хит язучылар белән чыгасың маккаядыр бер ни белән. Копейка булса да безгә түлиләр. Хәзер бит бөтенесенә үзеңә түләргә кирәк. Ул клиплар ясарга, фонограммалар ясарга, менә берсендә миңа әйтеп утырды нидән Киркоров Америкадан эшләттереп кайта дип, үзенең фонограммаларын $1,000 мең түләп. Мин аны үзем алган пенсияне аны күтәрә алмыйм бит. Эшләгән урында түләү инде ул. Әлхәмдүлиллаһ дип кенә әйтергә туры килә. Хәзер күп җырчыларга ул авыр, сирәк кенә кайсы бер булса, элек әйтәләр бит, теге махнаты куллы кешеләр бар дип. Я кемнедер банкиры булса. Минем үземә ярый, Аллаһка шөкер. Һәр үземә ярдәм итүчеләр булды. Менә сез укытасыз да бит, мин белүем буенча, яшьләрне дә. Менә ничек уйлыйсыз,
урташа гына җырчыны дөрес итеп җырларга өйрәтергә буламы? Әллә теге Аллаһы Тәгаләдән барысы да бирелеп бетмәгән кешене? Әгәр дә сүзегезне бүлеп әйтәм сразу. Шын җырчы булырдай булса, иң беренче аңа Худай Тәгаләдән, табигатьтән бирелгән сәләт кирәк. Аннары аны үзгәртеп тә корып була. Юктан барны бит ясап булмый. 0-0-га тапкырласаң 0 була бит, шулай бит. Әгәр дә 5-не 1-гә тапкырласаң 5 була. Менә шул 5-дән 10-ны ясап була. Мин 12 ел Казан музыка училищесында да укыттым. Кайсы уратта тырышып карыйдыр инде. Слабыйрак балалар килеп керәдер. Әмма дә ләкин нәрсәдер аннары үзләренең тырышлыкларыннан да тора. Кайсы берсе бик ялкау була. Тормышта шулай бит инде. Тырыш кеше гаиләсен дә ныклап кора, йортын да сала. Әгәр дә теге карга алтын күкәй сал дип көтеп утыра икән, гафу. Менә халык җырларына да күчик әле, сез бит гомерегез буе халык җырлаганы җырлаган, җиренә җиткереп җырлаган кешеләребезнең берсе. Менә яшьләр арасында күзәтә торгансыздыр, яшьләр арасында өметлеләре бармы? Менә мондан да халык җырлары турында сүз бара. Бар, атап кына әйтмим мин аны. Бар. Менә шушы безнең рухта, татар рухында тәрбияләгән балалар да бар. Карап торам, анысы әлхәмдүлилләһ сөендерә. Шул сорауны бер Тимшевич тә биргән миңа. Шамил бармы шундай ниләр? Өмет бар инде. Өмет, әйе. Югалмабыз дип уйлап утырам. Менә күптән түгел генә бит инде шаулатып гөрләтеп үзгәреш илен уздырдык. Бу турыда фикерләрегезне белеп китәсебез килә. Анда фикерләр каршылыклы булды. Нәрсә дип әйтәсең инде? Бер Хadi Такташның сүзләре име ул һәр заманның була үзенә күрә сылу шикәр сукыр дигән теге. Заманнан артта калма дигән бер сүз бар бит. Менә Европа уровененә чыгарга да җырчыларны җибәрәбез инде. Без бит тәрбияләнгән монда татар халык җырларын җырлап бераз теге урысча сүзне кыстырып әйтсәң монда теге скромность дигән нәрсә сакларга да тырышып. Бәлки шул исәп белә дә әйтә торганнадыр шушы Европага, дөньяны чыгарга дип. Әмма дә ләкин олай гына булмый ул. Ул культура исполнения дигән бер сүз бар. Әгәр дә шунысы булса, ул булай да чыга. Менә мин нәрсә менә әгәр дә сездән сорау биргән булсагыз, мин әйткән булыр идем. Мине үземне төп аякка бастыручы җыр. Менә шул Рөстәм Якинның Сурнай моңы булды. Ул сезнең Тукай бүлегенә дә тәкъдим ителде. Әлбәттә. Бу минем төп җыр. Минем менә бит күпме җырчыларны беләм инде. Евгений Беляевлар бар иде, элекеге Краснознаменный ансамбльнеләреннән. Аның төп җыры бар иде, Соловей дигән. Шуннан башканы берсе дә башкармады. Һәр бер җырчының, әйтик, Илһам Шакировны алсаң, Илһам Шакировның аның бит базасы, иң төп җыры дип әйтер идем, Кара Урман. Һәр җырчының үзенең бер определенный бер аның өчен генә туган җыры була. Бәлки менә мин дә шулай дип уйлыйм. Менә монсын яшәрне мин Төркиядә йөргән вакытта Илһам Шакиров миңа шушы декада вакытында мине тыңлады да, анда теге сахна артында утыра икән. Мин җырлап чыккан идем, шуннан торды да Әхмәтҗан бир әле кулыңа. Менә мин бу җырны күп җырларга тырышып карадым. Синең уровеньгә җиткерә алмадым. Моны бер кем дә җырламасын синнән башка дигән. Тормыш бит дәвам итә. Үзем хәзерләдем. Менә үземнең хәзер шушы шәкертем бүгенге көндә башкара җыр һәм ансамбльдә Рамил Миңнегалиев дигән.
өзім хазірлеп қалдырдым міне ол жігітні. Аннары Мөхәммәд Мәгдиев безне укытканда гел сезне мактый иде. Үзегезгә дә әйткәндер инде, шул моментларны да искә төшереп китик әле. Сезнең якташыгыз да иде. Без аның белән бик дуслар якыннар. Сезнең укытучыгыз түгел иде. Менің укытучым, мен бит Орчада Казанбаш авылында урта мәктәпне бетердем. Onlar bizim авылларда 5 километр. Мөхәммәд абый шулай ук ул мулла гаиләсеннән инде. Элек-электән безнең аралашкан булганнар. Әни әйтәдер, менә мен кайткач әйтәдер, менә бүген әнисе белән Симиткә барышлый да, Симиттән кайтышлый да, Мөхәммәдләр ат белән керделәр, сөйләшеп утырып, шәйләр эчеп утырдык дип. Мөхәммәд абый белән безнең сәхнәдә бергә басып, bir Нигъмәт арисында башкарган бар иде. Аннары бит аның Галәҗевтә Лилия апа да безнең шушы мәктәптә укытты, химия укытты, ул килгән, безнең класс җитәкчесе булды ул. Аларның менә шунда очрашулары да, гаилә куруның нигезе дә шуннан башланды. Шамил абый, сез фонографияларыгызны туплап барасыздыр инде, менә күпмерәк җыр башкарылган. Bir 150-си бар инде аның. 150. Аннары бит безнең бит беләсезме? Менә кайсы бер кеше әйтә, менә мин 300 җыр чыгардым, мин 500 җыр чыгардым дип. Миңа бит шушы эш дәврендә Казанда торырга бик аз булды. Без бит 3 ай бер чыккан вакытта 3 ай йөреп кайтадырык. Әйтик, менә шуннан Казаннан чыгып китәдерик Таҗикстанга, Таҗикстаннан Түркменстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Казакстан, аннары Байкал кырыеннан килеп чыгып Иркутскилар, шул шәһәрләрдән безнең якка таба һәр бер шәһәргә кирип шунда концерт биреп, соңгы точкага буладыр Вятский Полян, я Ижевские. 3 ай. Ул 3 ай елга 3 тапкыр иде. Әле аннан соң җәйге сезонда 75-шәр концертка чыгып китәдер мен. Тоже ансамбль бүленәдер 2 бүлеккә. Зур состав чыгып китәдер иде. Мин кичкенә составны җитәкләп чыгып китәдер авылларга. 75 концерт. Шулай булгач мин Казанда ул вакытта күпме генә торган. Өйләнмәй дә калырмын дип куркып куйган идем әле хәтта ул вакытта. Өйләнергә вакыт булмас дип. Менә аннары теге яшерен батырым түгел бит инде. Нәкъ минем сүзне кулланасы икән. Миңа хатын әйтә, бер нәрсә булса, белдем. Син әзрәк капканыңмы әллә дип утыра, теге үз араңа әйткән вакытта. Мин әйтәм ни эшләп? Менә яшерен батырым дигән сүзне кулландың дип. Менә яшерен батырым түгел, татар эстрадасын бит инде бик катты тәнкыйть утына тоталар, әйме? Шулай да менә сез бит инде ул пат җырчы буларак, шуны чистарту юлларын нәрсәдә күрәсез? Бәлкем чистартырга кирәкми дәдер, ничек уйлыйсыз? Һәр кемнең үзеннән тора. Менә бит яраткан кешесе дә бардыр. Яратмаган кеше, тәнкыйтьләгән кешеләр дә бик күп менә Салаватның да инде. Эстрад җырчысы бит инде ул. Әмма дә ләкин мин Салаватны шулай да үз итәм мин аны. Аның колагы Сез бар. аны мактап язган идегез дә бугай. Колагы бар аның. Иң беренче җырчыга ул интонация дип атала, чиста җырлау. Кабакның да бит зурлыгыннан түгел, аның тазалыгыннан тора. Ишенең тазалыгы ширк түгелме дип. Салават чиста башкара. Аннары үз юлы бар. Кешене бит күпме җырчыны үзеңнең артыңнан тартып бару зур сәләт. 15-шәр, 20-шәр концерт биреп, зур залларны тутыру бит ул. Мин үзем андый концертлар бирмәгәч, без бит инде җыр һәм бейонс ансамблендә 2-шәр, 3-шәр ел берәр генә җыр җырлыйдык, чөнки бер генә безнең бит эстрада түгел. Зур коллектив булгач. Аларга авыр. Менә ул һәр кешенең җырчының үзеннән тора. Чөнки без
Менә мин уккан вакытта бір күн булдым икән, әгәр дә опера театрына барып, шундагы җырчыларны тыңламаган күн. Бөтен килгән гастролер җырчыларны бөтенесен тыңлыйдыр. Радио тыңлыйдыр. Минем иң яраткан җырчым дөнья күләве җырчыдан Мария Ланц иде. Ой, яратадыр шул Мария Ланц. Шундый йомшак тавыш. Корозлар да бар бит. Короздан да бигрәк яратадыр Мария Ланц. Ул теге кругозор дигән нәрсә бар бит. Үзеңне генә тыңлау түгел. Мин укучыларга да әйтәм, син менә мине тыңла. Минем дә яхшы якны кара син. Җитешмәгән якында кара. Башкаларында кара. Менә шуннан соң бергә куш сигналлар үзеңә нәтиҗә ясады. Ну, өметле күрәсез инде киләчәк нәйме? Безнең татар дөньясы өчен әлбәттә авыррак. Берсен әйткән вакытта. Мин күп кеше бәлки укымый торганда, мин укыганны бәлки яратмас кадам әйтсәм инде мин Звезда Поволжья алам. Аны Рәшит Әхмәтов аны яратып та бетермиләр дә инде. Әмма дә ләкин ул дөресен язарга тырыша. Шуңа карап борчу да күп вакыт була. Менә бүген бит инде бөтен республикаларны бетерделәр. Инде республика бетсә, ул бит инде элек-электән биреләдер шушы һәр бер милләтнең аның әдәбиятын да, сәнгатен дә үстерү ул Мәскәүдән тора, күпме акча күчерә. Әгәр дә республикада бетеп, Мәскәү карамагында гына булса, булай да бетә торган милләткә бик авыр булыр. Аннар бер курку бар, Гаяз Исхакыйның бер язган бер язмасы бар, татарның 200 ел гомере калган дигән бер ни бар, беләсез бит. Инде хәзер ул әйткәнгә ничә ел. Шулай булгач безгә үтәләтә хәзер. Безгә югалмас өчен бик нык тырышырга кирәк. Моны баштан чыгарырга ярамый. Ул бетерергә тырышучылар күп. Менә милли сәясәт кіріп барабыз бит инде. Шулай да теге вакытыгыз каламы, күзәтеп барасызмы? Сәхнә кешесе барбыр бит инде, алардан хәбәрдар булырга тиеш. Ничә кирәк сезгә? Күзәтәм һәм борчылам да. Мин һәр вакыт кеше арасында. Менә мин волейбол карарга да яратам. Онда барып та бер генә Зенитның очрашуын калдырганым юк. Хоккейны да карыйм мин, боксын да карыйм. Гел кеше арасында. Шуңа күрә нинең Әзәл Яһудинның бер сүзе бар иде. Кирәксә, кирәкмәсә дә мин элек бит инде шират дигән нәрсә бар иде. Бөтен нәрсә өчен шират бит инде. Бер нәрсә алырдай булмасам да ширатка барып басам. Кем нәрсә сөйләшә шуны дип, менә шул миңа сәхнәне тоту өчен бик әйбәт булды дип язган иде бер вакыт. Нәкъ шул шикелле үземдә туктале кем нәрсә сөйләр икән дип колакны торгызырга туры килә. Менә яңадан кайтыйм, Тукай премиясына әдипләр, язучылардан, әдәбиятчылардан еш кына шуны ишетергә туры килә. Тукай премиясын язучыларга гына бирергә кирәк дип. Менә сезнең фикерегез, җырчы буларак сезнең фикерегез. Әлбәттә ул дәүләт бүләге бит инде. Барыбер менә шулай дип әйтәләр. Шулай куелган бит инде ул. Әгәр дә мөмкинлек булса, финанс ягыннан да мөмкинлекләре булса, мин дә әйтәрем аны. Җырчыларны куярым бер генә шушы направление белән инде. Әйтик, менә бит инде безнең иң сәләтле, иң безнең дәрәҗәле җырчыбыз, әйтик, Илһам Шакиров дип. Куйсыннар иде Илһам Шакиров премиясе дип. Фақат җырчыларны гына куеп. Язучыларга куярым, әлбәттә. Хәзер менә
әйтек инде Туфан абый да китеп барды. Бәлки бергә кушып шуны Тукай премиясе дә, Туфан премиясе дип тә куярлар иде, фақат үзләрен генә. Ул турда сөйләү буш сөйләү инде ул барыбер. Чөнки аны мөмкинлек юк. Мөмкинлек. Абылай менә кандидатларның исемлеген күзәткәнсездер. Ниләрегез, көндәшләрегез турында фикер әйтә аласызмы? Бер фикер дә әйтә алмыйм. Кешенең һәрберсенең үзенең эчке дөньясы. Менә бар инде ул. Шушы ни өчен миңа бирмәделәр икән дип нәтиҗә ясаучылар бардыр, кат-кат куючылар бар. Мин дөресен генә әйтәм, мин андый кеше түгел. Әгәр дә мине менә, допустим, төртеп чыгарып тукта, Шамил менән нәрсә кергән инде ул фәлән дигән, ай, өрмәсен дип, фәлән дип шулай итеп әйтәргә мин икенче тапкыр куючы кеше түгел. Булды, мин башта ук әйттем, мин әйтәм, кешенең, халыкның сулышын, аннары минем турында нинди фикерләре бар икән, уйларын, нинди кеше мин дигән сорауга үзем җавап алу өчен генә куйган. Шамил әфәнде, сезнең шушы көннәрдә туган көнегез икән, әйме? Ничек әзерләнәсез? Эшегездә әзерләнәсезме? Дәүләт җыр һәм бию ансамблендә нәрсәләр көтелә? Нәрсәсен әзерләнәсең инде аны хәзер? Ул юбилей түгел. Юбилейлар инде үтте, Аллага шөкер, юбилей 75 яшьне зур иттереп уздырдым. Рәхмәт йомшак куллы кешеләргә, ярдәм иткән кешеләргә, һәрберсенә бик матур иттереп уздырдым. Монысы инде теге санамашыка күк минем дип Хайдар җырлыйдыр бит. Гомеремне, минем сәгатемне дип. Хәзер аны санап торасы юк инде. Хәзер бу исән кешегә теге аккан су шикелле. Шулай да нәтиҗәләр ясыйсыздыр инде, әйме? Нәтиҗә ясамыш булмый инде ул. Ул бит иртән тордың исән проблема. Минем әни дә әйтәдер, таң тудıysa проблема дип. Һәр проблемасы булмаса кеше, аның яшәвенең бер нинди дә яме калмый. Тордың исә, һәр кем фикер итеп, бүген нәрсә эшләргә дигән уй белән яшәргә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.